Тавышы бигрәк моңлы. Ул әйткән мөнәҗәтләр елата да, уйлата да диләр аның турында. Сүзем Иске Кулатка районы мөгаллимәсе Хаҗия, хөрмәтле якташыбыз Маһирә Исхак кызы Мусеева хакында. Мөнәҗәтләр турында күбрәк белергә теләп, Яңа Зимница авыл мәдәният йорты җитәкчесе Фирүзә Алижан кызы Алимова аңа юл тоткан. Әйтергә кирәк, Маһирә апа Ульяновск, Пермь, Төмән шәһәрләрендә узган мөнәҗәтләр әйтү бәйгеләрендә катнашып, ничә тапкыр беренче урыннарны яулаган. Инде мөнәҗәт сезнең өчен нәрсә ул дигән сорауга, ул кешенең күңел көзгесе кебек, йөрәккә үтеп керә торган көчле дога ул. Аны укыгач уйланасың, борчу хәсрәтләрдән барлыкка килгән күңелдәге төеннәр шишелә, рәхәт булып китә дип җавап биргән. Аның башкаруында укыган ике мөнәҗәтне сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Мәйдан түгәрәк мөнәҗәте. Әүзу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мәйдан түгәрәк булсын, җаннар күбәләк булсын. Шул мәйданның уртасында Расулулла без булсын. Расулулла дуа кылсын, дуасы кабул булсын. Мәйдан түгәрәк булсын, җаннар күбәләк булсын. Фатимана дуа кылсын, дуасы кабул булсын. Мәйдан түгәрәк булсын, җаннар күбәләк булсын. Хаҗарана дуа кылсын, дуасы кабул булсын. Мәйдан түгәрәк булсын, җаннар күбәләк булсын. Раббигана дуа кылсын, дуасы кабул булсын. Раббигана дуа кылсын, дуасы кабул булсын. Әүзу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Элхамдулиллаһи шөкер, ачыктыр дин ислам юлы. Расулулла хак хабибең, ике җиһаны ашкан нурың. Расулулла хак хабибең, ике җиһаны ашкан нурың. Аллаһыдан Расулига сәлам, синең исемең хайрул анам. Сиңа өммәт җөмлә адәм, кыл шәфәгать Расулулла. Аллаһ сәни ылык кылды, Расул диеп исем бирде. Ичең тышыңны нур кылды, кыл шәфәгать Расулулла. Ярак кылма гомереңне, якын тот екі амәлеңне. Сәхәрләрдә зикер әйтеп, сафланыдыр сине күңелеңне. Сәхәрләрдә зикер әйтеп, сафланыдыр син күңелеңне.
keşer meydanında. Siz dostları bilen bulayık, yevmelime keşer meydanında. Siz dostları bilen bulayık, yevmelime keşer meydanında. Siz dostları bilen bulayık. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mevlid ayının münecceti. 12 ayının bir ayında Resulullah tuğan gündür. Yeryüzünde Cebrail'in kanatları ceygen gündür. Mübarektir onun ismi, Muhammed İbni Abdullah diye biz cennet günelden biz Muhammed Resulullah. Salavatını etigeli Fatıma nağı yüzüne, kıyamet günleri geç, karar bizi anın güzine. Salavat etmek olmağız, Fatıma nağı bağışla, kıyamet günleri geç, tabarul bizini sağışlap. Resulullah buylarında emir yazgın uçlarına, Hıday nasip etse ide Meryem ana duyuları da. Resulullah kabirinde zikir eyteleri kuşlar, zikir eytken kuşlar gibi salavatlar eytik dostlar. Teklil eytik, tesbih eytik, Fatıma'nın yüzüne, mizan yanında karar biz, Fatıma'nın yüzüne. Muhammed ümmeti için yarattı sekiz cemahını, Gitmiş teklilimin salavat şerifidir yolunun başı. Gitmiş teklilimin salavat şerifidir yolunun başı. Gameli kılıyık düga kılıyık Resulullah'ın üzerine, kıyamet günü bulganda karar bizanın yüzüne. Günahlarını gafu eyle, amellerini kabul eyle, şulesi yükülü Habibinin şefegatin nasip eyle. Ölüm gelir bir vakit, kurtulalım biz kaçıp, zikir tesbih etkenlerge cennet işikleri açık.
Хөрмәтле милләттәшләрем, әгәр сез булмаса әниегез, ягъни әбиегез мөнәҗәтләр укый икән, сез аны безнең электрон почтага, булмаса Одноклассниклар исемле социаль челтәргә җибәрә аласыз. Без аны шатланып барлык милләттәшләребезгә дә тыңлатачакбыз. Ә инде Маһира апага саулык, исәнлек, озын һәм гыйбадәтле гомер телибез. Аеруча зур рәхмәтне Яңа Зимница авыл мәдәният йорты җитәкчесе Фирүзә Алижан кызы Алимовага белдерәм.